бу эш белән нәкъ 1 ел элек шөгыльләнә башладык. Декрет елына чыккач, башта бик курыккан идем инде. Бәясез акыбат булгач, үз бәясен чыгара алыр микән дип, ләкин без машина белән бик тиз уртак тел таптык. Товарлар да бик матур чыга башлады, клиентлар да бик яратып кабул итәләр. Колларың алтын икән дигәч, күңел үсә, тагын да эшлисе килә башлый. Хәзер күп әйбер белән шөгыльләнеп булган дидек, менә бик яхшы матур тортлар пешерәләр. Виквам, бортиклар тегәләр, мочалкалар, кызларга төрле ободоклар, кул эшләре белән эшләнгән эшләр бик күп инде. Ләкин аны сату яга авыррак. Кибеткә куеп сата алмаганда, кызларга менә ничек сатыйк микән дип уйлана башлыйлар инде. Безнең дә генә андай уй булды, һәм без үзебезнең группаларны создавайттык ВКонтакте шелтәрендә. Ул безнең Мәрҗән Вышивки Адрима дип тора, һәм шулай Инстаграм шелтәрендә безнең үзебезнең страница бар. Заказчиклар шунда керәләр, товарларны карыйлар, сайлыйлар. Аннар инде сорап бәяләрен сорап язгач, без ике арада килеш төзелә инде һәм заказлар кабул ителә. Заказларны авырлыкларына карап 2-3 көн әзерлим. Мендәрләр инде шул 2-3 көн булса, килен сөлгеләре аларга күбрәк вакыт китә, чөнки чокларында үсисе бар, дизайнында үлисе бар, төрле кешегә төрлечә кирәк. Минем уйлавымча, бүген көндә хатын-кызлар өчен бу бик уңай эш. Чөнки бала да өйдә булганда, үзең дә өйдә утырганда, кул эшләре белән эшләп, көндәлек тоту өчен акча эшләп була дип.